Әсіз білесізмі қызларға нинди егітлер ұшы? Біріншіден нық иқтияр күшлі, икіншіден юмарт, үшіншіден юмор хисли егітлер. Юмор шыннан да мінәсәбәтлер нығында бик зұр рөл ойнай. Мәсәлән, жыршы Илшат Валиев һәр йылны 1 апрель көнне үзенең тормыш иптәшен нәрсәдә булса әйтеп алды икән. Аның карава, алар арасында мәхәббәт йылдан-йыл арта гына ди. Сүзләр әйтеп, сине яратым икән. Назлап, иркәләп, үземә нишек каратым икән. Нишек кенә табыйм икән, сине карату жайын. Яратасын килеп тора, сине яраткан сайын. Нишек кенә Яратасын килеп тора, сине яраткан сайын. Йылдызым дип дәшсәм сиңа, узак балкырсың микән? Айым дисәм күкләрендә, син гел калкырсың микән? Нишек кенә табыйм икән, сине карату жайын. Яратасым килеп тора, сине яраткан сайын. Син ятларга өзүлүп түшмәсең микән? Җилкәем дисәм башканы назлап исмәсең микән? Сандугашым дип эндәшсәм моң салып йөрәгемә, кунып сайрамасың микән ятларның тирәгенә? Нишек кенә табыйм икән, сине карату жайын. Яратасым килеп тора, сине яраткан сайын. Нишек кенә табыйм икән, сине карату жайын. Яратасым килеп тора, сине яраткан сайын. Сине яратып иркән, бәхетемнең җиде төсе булып балкырсың микән? Нишек кенә табыйм икән, сине карату жайын. Яратасым килеп тора, сине яраткан сайын. Нишек кенә табыйм икән, сине карату жайын. Яратасым килеп тора, сине яраткан сайын. Яратасым килеп тора, сине яраткан сайын.